Без сөйләмебездә капма-каршы мәгънәле сүзләрне еш кулланабыз. Мәсәлән, бу кара төс, аның капма-каршысы ак була. Дустым, син аларны белә идеңме? Әйе. Әйдәле, алайса бергәләп дусларыбызга да өйрәтик. Карале, бу юл нинди киң? Сукмак? Тар. Әфәрин, дөрес әйттең. Китап калын, дәфтәр? Юка. Дөрес. Куян тиз йөгерә, таш бака? Әкрен. Нәкъ шулай. Күрәле чебиләр никадәр күп. Монда? Аз. Дөрес. Бу эт чиста, монысы? Пычрак. Дөрес. Мендәр йомшак, таш? Каты. Әфәрин. Гер авыр, каурый? Җиңел. Дөрес әйттең. Бу кәрзин буш, монысы? Тулы. Нәкъ шулай. Туңдырма салкын, чәй? Кайнар. Әфәрин. Бу сарык зур, монысы? Кечкенә. Дөрес. Конфет баллы, лимон? Әче. Әфәрин, дөрес әйттең. Бәби сүз.